Ерак шәһәрләрдән килгән эшмәкәрләр балык, итек, пималар, какланган ит, козлык тәкъдим итте. Үзебезнең җирлектә үстерелгән кошкырт продукциясенә ярминкәдә ихтыяҗ зурдан булды. Ите дә бар, балыгы да бар, җимеше дә бар, чәй эчәргә тәмле әйберләре дә бар, казлары да бар. Әгәр дә ки хәзер кыш булгач итекләр дә саталар, бик ераклардан да килгәннәр. Ассортименты бик бай, шулай ук менә шушы бәйрәм көндә тагы бәйрәм кайфын ясау өчен безнең инде кайнар чәйләр, каймак-тымаклар белән сыйланырга була. Гомумән алганда бүген инде шушы төп мәйданыбыз гөрли. Biz Simek avul җирлегеннән килдек. Үзебезнең чиста продукция белән казлар, үрдәкләр, сөт, май, süt üstü, кыймак пешерәбез. Күңелгә шаган әйбер туры килсә алырмын дип әйтеп чыктым. Ярминкәне килгән кешеләрне дә күрергә, күңелле дәрергә ясын дип, шуны вакытта сайын булса да чыгам. Ярминкәне кыш бабайлар һәм кор кызлары парады бизәде. Елда бәйрәм алды ярминкәсе театральләштерелгән тамаша белән аралаштырылып алып барыла. Халык үзенә кирәкле товарны да ала, бәйрәм концертында карый. Bu ярминкәне бөтен халыкта көтеп ала инде безнеңчә. Без үзебез бәләкәй чактан шушы ярминкәләрдә йөреп үскән кешеләр буларак, үзебез дә бик куанып чыгабыз. Монда халык күп җыелган, ите дә бар, сөте дә бар, казы да бар, Аллага шөкер, барсы да бар. Үзебез авыл савытлары җыелып менә кыймаклар пешереп, халыкны сыйлыйбыз. Бу ярминкәләрне көтеп алабыз. Безгә монда бөтен нәрсә дә бар. Акмай, ит, ни аласың килсә шул бар безгә. Менә мин акмай алырга чыктым. Бал алырга чыктым. Бал әле алмадым әле. Монда ярминкәләр бик күп, бик кирәк. Менә шул кадәр күп әйбер сайлап алырга бөтенесе дә бар. Бөтен продукция, кием салым барсы да бар. Дәмләп шәйләр эчегез, кыймаклар пешерәбез. Яңа еллар белән сезне. Мин үзем Чаллыда торам. Кунакка кайткан ел көннәрендә ярминкә дип әйткәчтен ярминкәне карарга килдем. Бик күңелле, бик мотор, бик күп әйберләр саталар. Кешегә куаныч, бар әйберләр бар. Кыш бабайлар һәм кор кызлары ярминкәдә катнашучылар белән татарча биюләр бийде, үзәк мәйдан тирәли матур җырлар җырлап әйләнде. Бу көнне халыкка авыл хуҗалыгы продукциясе да мулдан тәкъдим ителде. Матур концерт программасы бәйрәм сыйларыннан һәркем канәгать калды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.